Шымбай фест 4-ші халықара Қуршақ театрлары фестивалі дәуам ете. Россияның танылған театрлары 3 жылға бір тапқыр ең яқшы спектакльлерін көрсету үшін елінің түрлі пішмақларынан Қазанға жиыла. Биыл жюри составында өзгерішлер бар. Қонақларны қылыш жайып, Шымбай өзі қаршы алды. Әлгі фестиваль біздің шәһәріміз үшін, ғұммен Қуршақ театр сәнғаты үшін бик мөһим вақиға деп есептейміз. Біз өзіміздің һөнәребездә яңа ниндидер алымнар күребез дип өметләнәбез һәм бер-беребезнең үсешебезгә йогынты ясарбыз дигән фикерләр бар. Инде тамашачыга бу бик күп итеп көндә яңа әйбәт спектакльләр булыр дип ышанабыз. Фестивальны Мәскәү театрының «Снеговик» спектаклі açtı. Артист Андрей Нечаев үшін бұл бірінші зур іш. Вот! Но вот теперь совсем другое дело. Я очень рад, что мне доверили такой почетный. Ижад кешеләре өчен бүгенгедә фестиваль ул бик дулкынландыргыч. Безгә аеруча җаваплы өлеше ачып җибәрү тапшырылды. Монда кунаклар күп, башка театрдан килгән коллегалар белән очраштык. Кайдан гына килмәгәннәр. Шымбай фестта беренче генә катнашуыбыз бик югары дәрәҗәдә узар дип өметләнәм. Шулай ук фестиваль барышында Тольятти театры режиссеры да якты хисләр кичерергә өметләнә. И мы с большой радостью участвуем в вашем фестивале. Тольятти шәһәреннән килдек. Чакыруны бик теләп кабул иттек. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Казан тамашачысына алтын битлек конкурсына дәгъва кылган «Повесть временных лет» спектаклен алып килдек. Спектакльләр 28 июньгә кадәр күрсәтелә. Фестивальдә Белоруссия, Чаллы, Пермь, Ульяновск һәм Россиянең башка төбәкләреннән театр труппалары иң мәшһүр әсәрләрен тәкъдим итә. Шулай ук 23 июньнән 26 июньгә кадәр Қуршақ театрының Шәшәк фестивале паркында да бушлай урам тамашалары күрсәтелә. Мөршидә Җиһан, Айгөл Хитиятова, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары.